أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alloh subhanahu va taala o'sha juma kunlarimizni muborak qilsin. Qilgan g'ayratlarimizni, iyiliklarimizni Alloh taala qabul aylab, bilib bilmay qilgan ochiq yashirin qilgan gunohlarimizni Alloh taala kechira ko'rsin. Alloh taala bizga dunyolikda dunyo baxti, oxiratda oxirat baxtlari nasib etsin. O'rnimizdan darajali so'zlarimizni o'timli qilsin. Balo qazo xavf xatardan hamdaki shusha dunyo ham oxiratning iymonimizni buzatirgan fitnalardan saqlay ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, endi bugun inshaalloh сөйләшеп китербез балалар тәрбиясе турында. Балалар тәрбиясе, инде сез үзегез беләсез, шулай бит ислам дине аны читләп узмый. Чөнки бер буын яши икән, димәк, аннан соң килгән буын шушы балаларны, аннан соң килгән буын балалары тәрбияле булырга тиеш. Әгәр шушы тәрбия булмаса, буыннар арасында бәйләнеш булмый һәм бер буынның тәрбиясе икенче буынга күчми. Biz bunu инде күрдек, мөхтәрәм кардәшләр, безнең башыбыздан үткән әйберләр бу. Мәсәлән, революциядән соң бер буын кешеләр үзләренең ата-аналарыннан ваз кичтеләр. Безнең ата-ананың тәрбиясе кирәк түгел диделәр. Дини тәрбияне инде. Һәм алар үзләре яңа тормыш кордылар, шулай бит. Урысча әйтеп әйткәндә, мы разрушим старый мир, шулай бит, девизы шундый иде. На руинах построим новый. Һәм шулай эшләделәр дә. Иске булган әйберне җимереп ташладылар, шуннан соң яңаны төзеделәр. Төзелгән яңасын тагын җимерделәр, шулай бит, һәм тагын менә төзиләр инде. Шулай иттереп, җимерәбез дә төзибез, җимерәбез дә төзибез, әле ахырына башына чыккан юк. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бер буыннан икенче буынга әлбәттә бирелергә тиеш билгеле бер тәрбия. Шушы тәрбия бирелмәсә, тарих бозыла. Һәм дә ки дөнья, дәүләт, җәмгыять ул менә шушы ниндидер шәхесләрнең көче белән төзелә. Ниндидер шәхесләр эшли аны. Ул үзеннән үзе килеп төшә торган әйберләр түгел. Без аны тарих дип әйтәбез дә, ләкин тарихны барлыкка китерә шәхесләр, кешеләр. Шушы кешеләрнең тәрбиясенә карап, үз-үзләрен тотышына карап, моннан соң калган җәмгыятьләр дә шундый булып төзеләләр, шундый булып барлыкка киләләр. Шуңа күрә дәрес тәрбиядән, дәрес өйрәтүләрдән, дәрес юнәлештән безнең инде тарихыбыз да үзгәрә һәм киләчәгебез дә үзгәрә. Шуңа күрә дә әлбәттә балаларыбызны дәрес тәрбиягә бик тә зур игътибар бирергә кирәк. Кызганычка каршы, Советлар Союзы бездә балаларны тәрбияләмәскә өйрәтте. Siz әйтерсез, Советлар Союзында бала тәрбияләр иде, анда әйбәт иде. Ашыкмагыз кычкырырга, шулай бит инде. Бала тәрбиясе юк иде Советлар Союзында. Ата-ана бала тәрбиясе белән шөгыльләнмәде. Дәүләт шулай кырылган иде. Син баланы яшь ярымнан бирергә тиеш яслига. Ягъни аны әти-әни тәрбияләми, аны тәрбияли җәмгыять. Дәүләт үз өстенә аладыр бу функцияны. Чөнки дәүләткә бер төрле уйлый торган чибиләр кирәк иде. Бөтенесе сап-сары булган чибиләр кирәк иде дәүләткә. Шуңа күрә бер төрле уйлый торган, бер форма киеп йөри торган, шулай бит, бер партиягә буйсына торган, бер сүз белән, бер рух белән яши торган кешеләр кирәк иде. Шуңа күрә дә ата-анага бу тәрбияне тапшырмады дәүләт. Яшь ярымнан ясли иде. Әйтерсез, менә Совет чорында декрет күпме иде, декрет. Хәтерлисезме? 3 ай. 3 ай иде декрет. Башында, менә Советлар Союзы вакытында шулай бит инде 3 ай иде. Нәрсәгә? 3 ай син балаларың белән карыйсың, аннан соң эшкә чыгарга тиешсең. Эшләргә тиеш. Сез моны белмисез. Сез Советлар чорының Брежнев чорына теге, яшәк аткан чорына туры килгән сезнең яшьлегегез. Сезгә аның байлык кына истә калган, шулай. Менә шушы 3 айдан соң хатын-кыз эшкә чыгарга тиеш, баласын ташлап калдырып, шулай бит инде ул инде я булмаса үзе белән алып чыга. Ансы да проблема түгел, шулай бит, аны да эшләргә була. Шуңа күрә эш җирләрендә комната матери ребенка бар. Керәсең, баланы ашатасың, шулай бит инде һәм башкасы. Яшь ярымнан яслига бирәсең, эшлисең. Ул инде аннан соң садикка күчә, аннан соң мәктәпкә күчә, аннан соң институтка күчә. Ахыр чиктә кем килеп чыкканын син белмисең. Бу бала синеке түгел. Син баланы тәрбияләмисең, шулай бит. Тәрбия белән шөгыльләнергә тиеш дәүләт. Ә син эшләргә тиеш.
Син эшләргә тиеш. Менә сез беләсезме, нишләп Совет чорында Хрущевкада кухняның кечкенә булганын? Беләсезме, принцип нинди булган? Менә сез мактыйсыз Совет чорын. Нишләп Хрущевкада кухня кечкенә? Ул ашарга дип эшләнмәгән. Ул иртә белән чәй эчәргә генә эшләнгән, басып. Син эшкә китәсең, заводта ашарга тиешсең. Завод столовыйларында шуңа күрә арзан, пешерәсе юк, нитәсе юк, шунда ашыйсың. Шунда ашыйсың обедны да, ужинны да, кайткач чәй эчәсең, йокларга ятасың. Принцип шундый, мөхтәрәм кардәшләр. Кеше идә булырга тиеш түгел. Бала белән, гаилә белән шөгыльләнергә тиеш түгел бала. Бала кеше яшәргә тиеш җәмгыять белән. Җәмгыять, бөтенесе общий, бөтенләй. Шуңа күрә ул коммунизм дип атала. Шуңа күрә дә сез әйтәсез икән, әгәр дә менә Совет чорында тәрбия әйбәт иде дип, ул Совет чоры тәрбиясе түгел. Ул дини әби бабаның биргән тәрбиясе иде ул Совет чорында. Коммунистларның тәрбиясенә менә без эләктек. Менә без әти-әнине күрмичә үскән балалар. Менә безнең буын наркоман, алкаш, грубый, ялкау, шулай бит инде. Менә без как раз коммунистларның балалары. Безне шулай эшләделәр. Безне яслига алып барып бирделәр, садикка алып барып, әти-әнине күрмәдек без. Алар эштә иде. Иртә, кич, төне буе шулай бит алар эштә иде. Любой вакыт аларны алып чыгып китәләр иде. Безнең вакытта авылда үскән балаларга бер плюс булды, дәвати исән иде әле. Менә шулардан тәрбия киреп калды. Әти-әнидән тәрбия кирмәде. Кирде тәрбия безгә дәватидән. Алар өйрәтте безгә беренче дугаларны, шулай бит. Алар безгә өйрәтте яхшы яманны. Алар безне караулап йөрделәр урамга чыккан вакытта. Яры ярамый дип шулай бит алар өйрәттеләр. Әти-әни өйрәтмәде. Теләсәгез нишләгез, шулай бит. Ризалашасызмы сез, ризалашмыйсызмы? Әмма бу факт. Бу шулай иде бу. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, балаларны тәрбияләмәсәң, җәмгыять менә бүгенге көнгә килеп җитә. Менә бүгенге көндә нәрсә күрәбез, шулай бит инде, нәрсәдән зарланабыз, шуңа килеп җитә. Шуңа күрә балаларның тәрбиясе бик мөһим, бу тәрбия ата-ана өстендә. Ясли, мәктәп өстендә түгел ул, ата-ана өстендә ул. Менә бүген әйтәләр, шулай бит, бөтен җирдә кычкыралар инде. Вот, мәктәп тәрбияләсен, мәктәп тәрбияләсен. Мәктәп тәрбияләми. 30 бала арасыннан синең балаңа гына беркем тәрбия бирмәячәк анда. Ул балалар үз-үзләренә зыян китермәсәләр, бер-бер нәрсә булмаса, шул җиткән укытучыларга. Садикта да шулай ук, бөтен җирдә шулай ук. Баланың тәрбиясе шулай бит инде ул синең кулыңда. Шуңа күрә дә иң беренче әти-әнинең тәрбиясе булырга тиеш. Әти-әни нәрсә бирергә тиеш? Әти-әни балага 6 әйбер тәрбиясенә игътибар итәргә тиеш. 6 әйбер тәрбиясе. Беренчесе иман. Иман тәрбиясе. Балага Алланы таныту тәрбиясе бирергә тиеш әти-әни. Алланың кем икәнен, диннең нәрсә икәнен шулай бит, намазның нәрсә икәнен өйрәтергә тиеш. Менә бүгенге көндә элементар рәвештә ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһны белми балалар. Балалар гына түгел, сез үзегез дә белмисез. Сезнең буын кешеләре, мин сез монда килгән кешеләр турында әйтмим. Сезнең буын кешеләре аны үзләре дә белмиләр. Ла иля, ана бүген генә бер кыз килде менә монда. Нәрсә ди? Я очень далека от этого ди, диннән. Но я верю ди. Как ты можешь верить, если далека? Шулай бит инде. Ничек аңлатырга менә бу сүзне? Менә монда парадокс, монда аңлатып булмый моны. Я очень далека от этого, но я верю ди. Ничек ышанып була аңа ерак булгаштан, шулай бит. Һәм ничек дөрес итеп ышанып була, әгәр син ерак икән, аңламыйсың, белмисең икән. Шуңа күрә бу әти-әнинең гаебе. Алар өйрәтмәгән. Алар төшендермәгән. Чөнки алар үзләре дә белмиләр иде. Шуңа күрә иң беренче тәрбия ул дин тәрбиясе. Аллаһы Тәгаләне таныту, яхшы яманны, халал харамны, ахиратны шулай бит. Кешеләрнең тигезлеген аңлату. Кем аңлата үз балаларына шулай бит. Менә акта карада тигез икәнен шулай бит. Ул теге Америкада гына түгел ул проблема. Ксенофобия, анда расизм проблемасы ул бездә дә бар ул. Бездә дә бар ул шулай бит. Бездә дә җиртәләр, чурка диләр, тегеләй булай диләр шулай бит инде. Мыскыл итәләр кешеләрне, килгән кешеләрне. Бездә юкмы әллә ул? Бездә дә бар ул. Безнең үзебездән дә үткән нәрсә ул. Бу нәрсә? Бу тәрбия юклыгы. Ата-ана өйрәтмәгән, кешеләрнең тигез икәнен шулай бит. Аңлатмаган. Ул да адәм баласы, бу да адәм баласы икән. Менә шуңа күрә дә бу әйберләрне балага аңлатып кичкенә чагыннан инде булдырмаска мөмкин проблемаларны, киләчәктәге проблемаларны. Шуның өчен дә иң беренче дини тәрбия кирәк. Икенчесе халыкын баланың тәрбияләргә. Халык шулай бит. Сабыр булырга, кыю булырга, дөресен сөйләргә. Булар бөтенесе дә инде халык тәрбиясе. Менә бу халык тәрбиясен
Советлар чорында, коммунизм да чорында пионерия белән октябрянокларга әйтергә тырышалар иде. Шуны тәрбияләргә тырышалар иде. Дөресен сөйләгез дип, һәм дә ки башкаларны. Ярдәмчел булырга дип шулай бит Тимуровицлар бар иде һәм башкалар. Бу да әти тәрбиясе, әти-әни тәрбиясе булырга тиеш. Улларга урын бир, улларны хөрмәт ит дип, әти-әнидән килә бу тәрбияләр. Әти-әни өйрәтмәсә, шулай бит бу халыкны баны сиңа беркем дә өйрәтми синең балаңа. Шуңа күрә дә бу да кирәк. Өченчесе физик яктан баланың тәрбиясе. Ягъни баланы эшләтеп тәрбияләү. Ягъни эшләргә өйрәтеп, шулай бит. Әти-әни бүген балага эш кушарга курка. Бүген балаларга эш кушарга куркалар. Әгәр дә бер эш кушсаң, балалар тыңламый да. Тыңламыйлар балалар. Аларга бер нәрсә булмый аның өчен. Элек без кичкенә чакта, без үскән вакытта әле әти-әни безне эшсез тотмый иде. Баланың буш вакыты булмасын дигән иде. Менә Харун ар-Рашид вакытында да шулай, ул балаларның тәрбиячесенә шулай дип әйтә. Минем балаларымның бер сәгать тә буш вакыты булмасын ди. Чөнки буш вакыт булдымы баланың, ул тәрбиясезлек кыла башлый. Шуңа күрә дә эш ул тәрбиянең бер чарасы. Кирәкме ул, кирәк түгелме ул, шулай бит. Иренә торган бер һөнәрле булса, балага эш кушарга кирәк. Һәм бала үзе дә әгәр ярата әти-әни белән бергә эшләргә. Әгәр дә аңа кызык булса, әгәр дә син аны шулай бит үз яныңа кулыш араңа кертсәң, мәсәлән, малай булса, әйдә улым, менә машинаны карап җибәрик әле, бу җирен тотып торасың, булай торып торасың дип, әгәр дә син аны алып чыгып китсәң, шулай бит. Кайбер балалар бит уялалар әти-әни янына барырга. Әти-әнисе чакырып алса, әйдә улым, булыш әле дип. Әни кеше кыз баланы чакырып алса, әйдә кызым, менә моны тегеп куйык әле, менә бәрәңгене чистартыйк әле, тегеләй тигәле, булай тигәле дип. Бүген куркалар балага эш кушарга. Бала бүген көн-төн компьютерда утыра. Селкенмәсә инде ул, җаламаса шулай бит инде ата-анага шул җиткән. Әмма бу дәреслеккә шулай ук туры килми шулай. Кирәк эш белән тәрбияләүдә. Дүртенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, баланың акылын тәрбияләү, белем бирү. Бу да әти-әни вазифасы. Үзең белем бирәсеңме? Я булмаса син инде мәктәпкә, каядыр укытучыларга бирәсеңме, тапшырасыңмы шулай бит белем бирер өчен. Тәрбия түгел, белем бирер өчен инде син шулай ук моны эшләргә тиеш. Әгәр балаңа белем бирмичә калдың икән, өйрәтмәдең икән шулай бит, балаң гомер буе шулай булачак. Кичкенә чактан бер менә шушы кичкенә чакта алган әйберләр, алар инде гомерлек булалар. Аннан соң 15-20гә җиткәч, 30га җиткәч, ул инде тормышын үзгәртмәячәк. Ул ничек нәрсә алган булса, инде юнәлеш алган булса, шуның белән барачак. Шуңа күрә дә ата-ананың вазифасы шулай бит, бу белем бирү. Белем бирү, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә шулай бит, ата-ананың бала каршында булган өч вазифаның берсе белем бирү. Белем бирү. Белем бирү үзең утырып тегә өйрәтә алмыйсың син бөтен әйберне, ләкин укытучыларга өйрәтәсең. Баланың шулай бит ашырга да кирәк нәрсәгә сәләте бар икән. Бишенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, иҗтимагый тәрбия. Бала үзен җәмгыятьтә тотырга өйрәтү. Балага җәмгыятьтә кемнең кем икәнен шулай бит, әлеге дә баягы олы кешенең кем икәнен аңлатырга шулай бит. Шул ук эшләгән вакытта үзенең кагыйдәләре, җәмгыятькә барган вакытта, кешеләр алдында булганда, кая утырырга, кая басырга шулай бит. Кемгә кул бирергә тиеш, ул кем белән исәнләшергә тиеш, кемгә кай вакытта сөйләшергә тиеш, кай вакытта сөйләшмәскә тиеш. Буларны шулай бит әти-әни балага өйрәтә. Әти-әни өйрәтә балага. Ул аны каян белеп үссен? Ана кай вакытта карап торасың, балалар шундый тәртипсезләр кай вакытта. Кирәкмәгән җирләргә тыгылып, нитеп йөриләр. Аны димәк әти-әнисе тәрбияләмәгән. Өйрәтмәгән, аңлатмаган шулай бит, ярамый дигән. Менә шулай итеп инде шушы җәмгыяви тәрбияне дә ата-ана бирә торган әйбер. Һәм инде 6-нчысы җинси тәрбия. Җинси тәрбиядә булырга тиеш. Син аны өйрәтмәсәң, аны өйрәтүчеләр табыла. Шулай бит җинси тәрбияне. Бер кыюрагы була мәктәптә бөтенесен белә торганы. Шулай бит ул инде бөтенесен өйрәтеп чыганнан соң. Телевизор өйрәтә, интернет өйрәтә, анда нәрсә өйрәтәләр? Әсендә үзегез беләсез нәрсә өйрәтәләр. Менә бүгенге көндә шул ук Европада өйрәтәләр, мәктәптә, садикларда ук балага җинси тәрбияне бирә башладылар. Дөрес тәрбия бирмиләр. Анда кешеләрнең теге малаймы, кызмы икәнен тегесе монсы андый тәрбия аңлатмыйлар, кемнең кем икәнен. Бездә җинси тәрбия бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә шулай бит. Кыз бала белән ир балага аерым бүлмә ясагыз ди. Аерым бүлмә булмаса аерым карават булсын ди. Аерым карават булмый икән инде, аерым одеяллар астында якласын ди. Бер туганнар әле.
бер туганнар. Ә чит ятлар белән инде бигрәк тә шулай бит. Анда улым, кызым, анда теге нитмә, анда малайлар яки анда кызлар гына ул. Моның белән бу кызларныкы, бу малайларныкы шулай бит. Монда менә болай эшләргә ярамый. Кызлар белән менә болай итәргә ярамый, малайлар белән менә болай булырга ярамый. Һәм башкасы. Менә булар бөтенесе әти-әни бирә торган тәрбияләр, җинси тәрбиядә шулай ук. Менә шуларга күрә дә ата-ана буларны кайгыртмаса, инде кайгыртучы кешеләр табыла. Шайтан кайгырта башлый бу әйберләрне. Һәм кирәкмәгән, ярамаган шулай бит тәрбияләрне бирәләр һәм өйрәтәләр. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, ата-ана балага тәрбия бирергә тиеш, әлбәттә һичшиксез. Һәм ата-ананың балага биргән иң төп әйбере ул тәрбия. Ул квартирада түгел, ул машинада түгел, шулай бит, ул тәрбия. Бүген ата-ана иртә төн эшли, балама квартира булсын ди. Минем шикелле интегеп йөрмәсен ди. Ипотека алып үзе түли юланы балама булыр ди. Ләкин балага шулай бит, синең квартираңа караганда тәрбияң күбрәк кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әти-әни балага бирә ала торган иң мөһим әйбер ул да булса тәрбия ди. Шуңа күрә менә моны, мөхтәрәм кардәшләр, без инде онытмаска тиешбез. Иншаллаһ, русчада сөйләп китәрбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, дорогие друзья, мы с вами сегодня говорим о воспитании детей. У нас, альхамдулилля, у многих уже есть дети. Дети еще маленькие, у многих опять-таки, да, тут много молодых. И, соответственно, как раз приходит время их воспитывать, детей. Конечно, мы все это понимаем, что надо воспитывать, что надо правильно воспитывать и так далее. К сожалению, иногда мы не знаем методов воспитания. Иногда мы действуем по наитию, то есть, ну, как получится, как нам сердце подсказывает. Да? Видим что-то плохое, пришли и поправили, так скажем, да? Или видим что-то хорошее, похвалили. Иногда у нас есть плохие примеры воспитания. Например, плохой пример нашего же воспитания. Нашего с вами, когда нас там какие-то взрослые, может быть, неправильно воспитывали, или у кого-то родители неправильно воспитывали. Бывали такие, то есть, ну, трудное детство было у разных людей по-разному же. Мы все, не все родились, так скажем, в такой мусульманской верующей семье. Были моменты, когда отцы наши, ну, просто пили безбожно, так скажем, да. Как рассказывает один человек, я, говорит, утром ухожу, говорит, в школу, а отец пьяный лежит у порога. То есть, вот как бы все воспитание, так скажем, да. Оно так и было, то есть, так и росли. Или там вот друзья говорят, то есть, их все детство они что делали? Они искали своего отца по деревне пьяного. Где он лег, где он лежит, потом его находили, спрашивали, притаскивали домой, раздевали, укладывали там и так далее. То есть вот у каждого разное детство. Конечно, какое воспитание они могли получить, то есть какой пример. Поэтому у каждого есть такие примеры. Соответственно, мы должны сейчас уже брать примеры хорошие, правильные и применять их в своей семье, чтобы наши дети уже по этому расчерченному пути правильному жили дальше. Воспитывали они своих детей, те своих и так далее. Первый пункт воспитания детей – это хорошая жена. Если у вас жена нехорошая, у вас ничего не получится. Первое – это хорошая жена. Конечно, сейчас, пока мы молоды, мы выбираем чем? Мы выбираем глазами. Главное, чтобы там было, тут было, так скажем, да? А есть ли у них воспитание, знание – это второстепенный вопрос, к сожалению. И это наша самая большая ошибка. Самая большая ошибка наша. Поэтому в первую очередь надо, чтобы жена была воспитанная, была образованная. Для чего? Для воспитания детей. Вообще женщины для чего учатся? Для чего они самообразовываются, развиваются? Именно для воспитания детей. Не для успешной карьеры. Не для того, чтобы там обогнать кого-то по социальной лестнице. А для того, чтобы правильно воспитать своих детей. Это вот цель женщины. Поэтому выбирать правильную жену, то есть это уже полдела воспитания детей. Какие методы можно применять? Мы должны быть милосердными и мягкими к своим детям. Жестокость или жесткость, так скажем, да, тем более в первой стадии это
не выход, не метод. Дети не должны тебя бояться. Дети должны тебя любить и уважать. Если они тебя боятся не в смысле, хорошем смысле. Да, дети должны побаиваться. В том смысле, что, например, там мама говорит, отцу скажу, например, сейчас, да? Все, там сразу же трепет такой. Но это не страх. Страх именно другой страх. Это не страх перед ужасом. Сейчас отец придет, как говорится, лицо расхреначит меня и так далее, и все. Нет, не такой степени. Не в этом смысле. А боязнь, дети не должны тебя бояться как ужаса. Твоего присутствия. Когда ты приходишь домой, они должны забиваться в угол. Лишь бы отец заснул там и так далее. Лишь бы он на меня не посмотрел и тому подобные вещи. Такого быть не должно. То есть это жестокость уже. А должно быть милосердие и мягкость. Особенно в детстве. Особенно к маленьким еще. Лет до 5, так скажем, да, до 6. Они, вот это как раз и для них метод. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, так и говорил. Не из нас те, кто не оказывает милость к маленьким и не уважает старших. То есть к маленьким нужна милость, к старшим нужно уважение. Милость – это значит прощать. Прощать, не видеть их ошибки, мягко к ним относиться, почаще целовать, обнимать своих детей. Был такой случай, что один бедуин однажды у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил, а вы, говорит, что? Он увидел, как целуют детей. Он говорит, а что, говорит, вы детей своих целуете? А мы, говорит, никогда не целуем детей, бедуины. Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ну что же я могу, говорит, сделать, если Аллах собрал милость из ваших сердец? Действительно, вот иногда в наших семьях, это раньше, по крайней мере, так было, у татар, особенно в деревнях, действительно вот этой мягкости не хватало детям. С малых лет в основном все работа, там и так далее, да. То есть детей сразу приучали к работе, они работали, требовали с них строго, ну, в строгости росли дети, так скажем, да, мягкости не хватало. Поэтому мягкость, конечно, для детей это самое важное, самое основное. Однажды Анас, радийаллаху анху, говорил, а он рос вместе с пророком, собственно, в его семье. Он говорил, я не видел человека, который был бы так же милосерден к детям, как был наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, был очень милосерден к детям. Если дети подходили к нему с какими-то вопросами там и так далее, он их слушал. Однажды у одного мальчика умерла птичка. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сидел с ним, утешал его, спрашивал про его птичку и так далее. Ну, это же не папа умер, не мама, правильно? Птичка умерла там. У нас вообще на такие вещи внимания не обращали в деревне. Даже если ты палец отрезал, то говорили, еще 9 есть. Давай. Не надо плакать, да? Вспомните Абдулла Тухая, да? Как в детстве. Когда ему лопатой порезали ногу, он дальше работал там же, в поле, а свою раненую ногу закапывал в землю. Он рассказывал, да? Вот отношения. Ну, конечно, это он был сирота, это не были родители, но такое отношение раньше было к детям. То есть, ну, вот так вот относились. Понимаете? Поэтому милосердное отношение нужно. Потому что у детей вот их проблемы. Для них это вот основное. Вы думаете, это ерунда. Птичка умерла там, да? Или там игрушка сломалась. Вы думаете, ерунда. Но для них это жизнь. Жизнь. Мне один тоже вот друг говорит, когда, говорит, подходишь к ребенку и говорит, дай, говорит, мне свою машину. Ты спрашиваешь у ребенка, да? Вы, говорит, поставьте себя на его место, и как будто, говорит, к вам приходит вот с улицы человек и говорит, дай мне свою машину. Ты дашь ему? Ты же говоришь ребенку, поделись своей машинкой. Или дай мне, или подари свою машинку там тому-то. А мы не ставим себя на его место. Вот там приходит и говорит, подари свою машинку соседу. Вы что, с ума сошли, я скажу, да? Как я могу подарить свой автомобиль? Да вот для ребенка его машинка – это его автомобиль. Это его имущество, богатство. Ребенок каждый вечер строит эти машинки свои, ставит. Следит, чтобы они все ровно были, чтобы ничто не пропало там и так далее. Для нас это ерунда, а для него это жизнь. Понимаете? Вот это мы должны понимать. То есть поставить себя на их место и быть милосердными в таких вопросах.
Также, дорогие друзья, отдельным пунктом идет справедливость между детьми. Если детей несколько, или между вами дети, вы должны проявить справедливость между старшими, младшими там, и так далее. Потому что они это видят. И дети очень обижаются, когда есть несправедливость в семье. Много случаев пророк саллаллаху алейхи рассказывал, да. Например, был один случай, к одному человеку подбежал ребенок, мальчик, он его поцеловал, посадил на колено. И подбежала дочка, он не поцеловал, а просто посадил на коленко. Тогда пророк саллаллаху алейхи сказал: ты проявил, говорит, несправедливость. То есть в этом даже мелочи, в этой мелочи ты, говорит, проявил несправедливость. Он говорит: а что такое? Обоих надо поцеловать. То есть одинаковое должно быть внимание. Они это видят. Ты это не видишь, они это видят. У нас часто бывает так, что какого-то там младшего там и так далее любит больше, оказывает больше внимания. Иногда все имущество оставляет кому-то одному из своих детей. Все, это будет беда. Они все на всю жизнь становятся врагами из-за родителей. Родители виноваты. Не они виноваты, родители виноваты. Потому что не проявили справедливость. Иногда какому-то ребенку чересчур бывают требовательными, например, а к другим нет. Одинаково должно быть поэтому. Дедушка был мулла, вот он часто... у него не было одной руки. И чтобы делать какие-то дела, например, в мечети там, или кому-то помогать там, в деревне, он звал детей, разных детей, ну, в том числе своих внуков, нас, и с улицы еще каких-то детей он звал. Вместе мы работали там, дрова таскали там, что-то делали, и потом он нам давал деньги за это. Он всем давал деньги поровну. Хотя мы же внуки, да, всем давал деньги поровну. Мы все получали, все на руках видели, что у всех деньги поровну. Но когда эти дети уходили, он нам еще добавлял. Ну, он хочет своим внукам побольше дать, конечно, но при всех же он не может это дать. Если при всех даст, он будет несправедливый, так скажем, да, несправедливый. Поэтому всем дает поровну, когда уже эти дети уходят, довольные, что все поработали, потому что мы же это видим. Мы видели, например, когда чья-то мама работала в столовой, ему больше клали, да, это всегда было так. Побольше там хлеба давали, там компот там наливали, погуще там и так далее. Все это, конечно, было. Если у кого-то мама там работает в магазине, там, значит, что-то лучшее достается ему, так скажем, да. Поэтому это все видно. И ребенок, который видит несправедливость в мире, он растет депрессивным. Он уже отчаивается, что в мире вот зло, несправедливость и так далее, что бороться с этим бесполезно и тому подобное. То есть такие вот панические настроения приходят к ребенку, особенно среди своих же братьев и сестер. Еще следующий пункт воспитания детей. Мы должны понимать, что дети ошибаются. Им свойственны ошибки. Мы должны уметь прощать, сглаживать такие вещи. Идеально у них не получится с первого раза никогда. Поэтому наш долг как родителя – это терпение и учить их. Даже когда мы работали с дедушкой был очень строгий у меня, но когда работали, он был не строгий. Мы же маленькие, опять-таки у него руки нету, и когда надо было гвоздь забивать, он гвоздь держит руками, а мы забиваем. Ну куда мы забиваем? Ну ему на палец там раз, и он раз, палец убирает. Ну, про себя, наверное, ругается уже, но так вслух не ругался. Но нас не ругал. Вот меня, по крайней мере, никогда не ругал за это, за ошибки. Еще дальше держит. Я опять ему по пальцу. Он раз и опять держит. То есть пока я не научусь. Он мог мне сказать: ты бездарь, бестолочь, иди вон отсюда там и так далее, да, с тобой ничего не получится. Но в конце концов, когда я уже ему много пальцев отбил, он что начал делать? Он начал гвозди заколачивать сначала руками вот так. Уже не держит. Сначала руками вставляет доску, потом я уже заколачиваю без его пальцев, так скажем. Если у меня не получалось, он говорит: все, выдерни, давай дальше. То есть вот так понимал, что свойственны ошибки. Хотя человек был довольно несдержанный, так скажем, в каких-то моментах он быстро мог вспылить, но когда учил работе,
такого, то есть, не позволял. Потому что понимал, вот это ребенок, это ребенок. Вы тоже так же должны. У нас у детей, наших детей, все сразу не получится. Сразу читать они не смогут. Сразу же там что-то делать не смогут. Посуды, когда будут разбивать, конечно же. Сразу же они кушать не смогут нормально, держа ложку. Вокруг везде будет грязь, когда они кушают. Так они учатся. Поэтому мы должны понимать и с терпением к этому относиться. Потому что когда мы состаримся, то же самое будет. От нас то же самое будет, грязь будет от нас. Мы, когда состаримся, в туалет сходим, штаны поднимем, а подтереться забыли. То же самое будет с нами, как с детьми, да? То же самое, когда руки дрожат, мы тоже будем разбивать. Мы тоже будем вокруг себя оставлять только одну грязь. Мы тоже будем разбрасывать свои вещи и забывать потом, куда их положили. Это с нами нас ожидает, если мы доживем до старости. Поэтому вот так к нам же потом это и возвращается. Также, если дети наши ошибаются, делают какие-то проступки, так скажем, да, мы должны это исправлять. Не когда учишь работе, а когда они делают, хулиганят, например. В первую очередь, это, конечно, мы исправляем мягкостью. Мы говорим им мягко. Говорим, что так нельзя, что так не поступай. Например, когда Усама, ради Аллаху анху, он был сыном Абу Салямы. Когда Абу Саляма умер, Умму Саляма, жена Абу Салямы, вышла замуж за пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. И, соответственно, ребенок Умму Салямы рос с пророком, саллаллаху алейхи ва саллям. И вот они сели вместе покушать. И Усама, маленький, начал ерзать по столу, там все, убирать оттуда еду там. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ему говорит: сынок, саммилля, когда ты сел, говорит, скажи бисмилля. Кушай, говорит, правой рукой, куль бияминик. И третий, вакуль мимма ялик. И кушай то, что перед тобой. Не надо по столу ходить там и так далее. То есть вот так красивыми словами воспитывал. То есть он не говорил там шарт по голове. Пошел вон, жрать не умеешь, да? И так далее. А воспитывал, говорил мягко. Ну, если, конечно же, если не все дети понимают хорошие слова, правильные слова, иногда ей приходится вот так вот и по-другому поступить. Да? Приходится. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил: учите своих детей намазу с 7 лет. Если они в 10 лет не совершают намаз, ударьте их. Фадрибухум, ударьте. То есть все-таки удары разрешены. Но не приемы эти, борцовские, так скажем, да? Удары какие? Ладонью по мягким местам. И когда вы хотите ударить ребенка, никогда не ударьте в состоянии гнева. Потому что навредите ребенку. Можно чуть-чуть так, по мягкому месту, сзади там и так далее. Ни в коем случае спереди бить нельзя. Ни в коем случае нельзя по голове. Хотя нам вот прилетало больше по голове, так скажем, да? Подзатыльник – это самое такое печать даже на кәллә дип аталайын бұл, шулай бит, кәллә бізде, татарларда. Сізде нече аталадыр инде шулай бит, бізде кәллә дип аталайын. То есть, когда тебя... Почему кәллә? Наверное, потому что тюбетейка слетает, когда тебя бьют по голове. Да. А иногда бьют так, что мозг здесь впереди оказывается. Да? Сзади бьют, а мозг здесь впереди. Такое ощущение. Ну, рука большая же. Вот в состоянии гнева ни в коем случае нельзя ударить, ни в коем случае нельзя по голове. Ни в коем случае. Только по мягким местам и только ладонью и не сильно. В целях воспитания. Здесь нет цели получить наслаждение от удара. Это не садомазохизм, да? Это воспитание идет здесь. Один раз все достаточно. И поэтому такой, конечно, у нас тоже есть такой момент. Не всегда, я же говорю, не все дети понимают, потому что тауфика не всем детям хватает. Бывают очень хулиганистые дети, очень непослушные, да, и приходится иногда вот так воспитывать тоже. Поэтому такие моменты есть, дорогие друзья. Вот, вот, например, наше поколение наших вот родителей, вот здесь сидят взрослые, да, выросли в такой обстановке. У нас в садике, например, когда я один раз нахулиганил, поставили в угол со стулом. Вот так стул держишь. Ну, на горох не ставили. Саныч тут есть? Нет? Саныч, вот расскажешь, как их на горох ставили. Нас, альхамдулилля, не ставили, просто со стулом стоишь. Поднял и стоишь со стулом. Отпускать нельзя. Да, и из угла уходить нельзя.
Вот, методы такие воспитания были. Поэтому иногда бывают хулиганистые дети, какие-то меры нужно принимать, но это в целях, опять-таки, воспитания, а не так, чтобы избить там, покалечить или еще что-то. И, естественно, после этого обязательно нужно ребенка приласкать. То есть добрым словом, объятиями и так далее. Когда ребенок все понимает, надо свое отношение поменять. Сразу же. Не так, чтобы ты на него там обижался потом полгода. Это уже по-детски. Поэтому вот такие методы воспитания, дорогие друзья, применял пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Конечно, это не все методы, чуть-чуть тут приоткрыли завесу. Конечно же, их очень много, целые книги по этому поводу есть, и мы должны, дорогие друзья, это все применять, если мы хотим, чтобы наши дети были воспитаны. Ну и, конечно же, самое хорошее воспитание – это, конечно, религиозное воспитание ребенку. Если ребенок знает Аллаха, соблюдает законы Аллаха, будущее вашего ребенка и ваше будущее, оно все будет спокойно и обеспечено. Не за что будет бояться. Вот это самое главное. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.